Без янә 5 гимназиягә килдек, дуслар. Биредә хөрмәтле кеше, укытучы, педагог, остаз Вил Шәрәфетдиновның юбилее уңаеннан бик күркәм чара уздырыла. Бүген бик зур бәйрәм. Безнең Вил абыебызның туган көне. Шулай шушы инде ул менә. Татар халкының яраткан уен коралы без монда менә гимназиядә оркестрлар оештырып, күмәкләшеп уйнап, төрле фестивальләрдә катнашып, беренче урыннар яулап йөрдек инде, булды андый хәлләр.